Кылбай мырасы авыл җирлеге гадәти тормыш белән яши. Йортларны, коралды куралар таза, юллар чистартылган. Авылыбызда 11 еллык мәктәп. Алар барсы да яңача җиһазландырылган класс кабинетлар бар бөтенесе. Ике этажлы мәдәният йорты бар. Теләгән кешегә төрле түгәрәкләр эшли. Газета, журналлар, яңа китаплар. Шушук мәдәният сарайында авыл җирлеге бинасы урнашкан. Почта бүлекчәсе, медпункт. Бу медпунктта инде безнең медицина хезмәткәрләребез сакта торган солдатлар кебек, яшь авылыбыз халкына бик тырышып хезмәт күрсәтәләр. Көндез дә, кичләрен дә халыкны иманга тартып, азан тавышлары яңгырый, мәчетебез эшләп тора, Аллага шөкер. Ул мәчеттә балалар да, өлкәннәр дә гыйлем дәресе өйрәнәләр. Авыл җирлегендә дә эшләр әйбәт башкарыла. Гөлназга һәрвакыт килсәң дә ярдәм итәргә тырыша, булыша. Гөлназ Сафинаның башлык вазифасындагы стажы 1 елда юк әле. Халык бик күп килә, халыкның зар интизарлары бик күп. Халык белән эшләве бик авыр. Менә тырышабыз, булыр Алла теләсә. Эшләргә теләге бар башлыкның. Кыска срокта башкарылган эшләре бар. Киләчәккә планы да юк түгел. Иң мөһиме авыл халкының ярдәмен тоя. Халыктан референдум үткәреп, самообложение җыеп, зират тирәсен тотып бетерәсе иде. Менә 2015 елда 100 метр зират тирәсен тоттык самообложение акчасына. Шулай самообложение акчасына 15 елда без Мишурин урамына 220 метрда таш юл салдык. Һәм электрга тотылды 25 меңгә. Әмзә авыл җирлегендә узган ел 2 кеше грант откан. Эш хуҗалык 200 мең сум күләмендә дәүләттән ярдәм алып коралты курасын ныгыткан. Узган ел җыенда халык күтәргән тагын бер мөһим проблема хәл ителгән. Хәзер Шурабатыр авылына асфальт юл илтә. Агымдагы елда трасса Кызыл юлга кадәр барып җитәчәк. Авылларын матур, чишмә буйларын төзек һәм чиста итеп күрү әмзәлеләрнең теләкләре. Әлмәт авыл җирлегенең дә телгә алып сөйләрлек уңышлары бар. 2015 елда безнең беренче җиңүнең 70 еллыгына багышланып җиңү паркы булдырылды. Анда агачлар утырттык, чәчәкләр утырттык. Халыктан самообложениегә җыйган идек, референдум уздырып, беренче февральдә референдум уздырып, 101 мең акча халыктан җыелган иде. Менә шул акча инде безнең хөкүмәттән субсидия кайтты 505 мең булып. Менә шул акчага безнең тау башында изгеләр зираты дип йөртелә инде. Тау башында шул зиратны тотып әйләндереп алдык. 2016 елда да шундый референдум уздырып, шул халыктан акча җыеп, тагын эшләр анысы инде юлга тотарбыз дибез, һәм инде Искәлмәтнең зиратын ремонтларга тотарбыз дигән планда торабыз. 2016 елда Искәлмәттәге чүплекне әйләндереп алып, чүп-чар ишмаслык асарга дигән планда торабыз. Авыл халкының эшлеклелек активлыгы үскән. Фәнил Гайнуллин иске абзарларны төзекләндереп, гаилә фермасы ачып җибәргән һәм авылдашлары өчен яңа эш урыннары булдырган. Авыл ишелеп бара, мастерскойлар сүтәләр, ташыйлар. Төзәлмәдем инде мәйтәм. Эш башлап барыйм, җирләр алдым. Ана рәкәнгә ремонт башладым. Тәрәлеп кайттык. Шулай керенгә 100 башка фирма салабыз. Туган авыллары язмышына битараф булмаган авыл халкы быел да үзара салым салу программасында катнашмакчы. Шул төбәктәге төп инвестор ВЗП Биләр хуҗалыгы эшчәнлегеннән дә канәгать халык. Теләгәннәр биредә эш урыннары тапкан. Шуңадырмы әлмәтлеләрнең бүген рухи ихтыяҗлары өстенлек ала. Авыл клубына концерт килүен көтәләр, мәктәпкә ремонт буласына, озакламый аптека пункты ачылуга өметләнәләр алар. Күчетканлыда да түбән төбәкләре язмышына битараф булмаган кешеләр гомер кичерә. Җыен барышында алар да район һәм шәһәр башлыгы Равил Кузюровның районның 2015 елдагы социаль-икътисади күрсәткечләре белән таныштыруын игътибарлап тыңладылар. Башка җирлекләрдәге кебек үк үзләрен кызыксындырган сорауларны җыенда катнашкан районның яшәешне тәэмин итүгә чакырылган хезмәтләр җитәкчеләренә юлладылар һәм урында ук аларга җаваплар да ала алдылар. Районда халык җыеннары дәвам итә. Бүген Багдашкина, Андреевка, Киекле һәм Урта Чаллы авыл җирлекләрендә дә авыл халкы район җитәкчелегенә үз сорауларын бирде, аларга җаваплар ишетте.